Татар эстрадасында хит язу формуласын шишкән автор башкаручылар бар. Алар арасында Гүзәлия исеме һәр кемгә таныш. Чуашстан Республикасының Батыр районы Татар Сугыты авылы кызы Гүзәлия композитор, җырчы, продюсер, оештыручы. Гомеренең 25 елы Мәскәү белән бәйле. Үзенең туган көнендә ул башкалабыз Казанда зур концерт куйды. Тамашаны хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина да күреп кайтты. Үзенең туган көнен җырчы Гүзәлия күптән шулай дуслары белән каршы алырга ниятләгән була. Ниһаять, хыялы чынга аша. Бәйрәм кичәсендә җырлау өчен махсус операциядән Артур Хасановның кайталуы аеруча үзенчәлекле. Кешегә җыр кирәк. Ул кешене рухын җыр канатланды, рухын җыр күтәрә. Шуңа күрә ансыз яшәп булмый бит инде иҗатсыз. Соңгы елларда бик күп җырлар язылды төрле артистларга. Үзем башкаруында да, безнең дуэтлар башкаруда яңа җырлар, аларны да бит инде ничектер күрсәтәсе килә. Мин халыкка сюрприз ясасым килде. Филус Хагиров белән дуэт башкаручы Артур Хасанов. Мин аны кайтардым шушы концертка. Сәхнәдәш дуслары барысы да терәк һәм кирәк аңа. Соңгы арада Артур Минхажев һәм Гүзәлия дуэты да популяр. Без бүген аны белән дуэт җырлыйбыз. Бер генә түгел, 3 җырны. Гүзәлия белән без бик күптән таныш инде 2010 елдан без аның белән Мәскәүдә танышкан идек. Инде мин Мәскәүдә берничә ел яшәп алдым. Шул вакытта Гүзәлия белән танышып, эшләп киттек без инде аның белән коллегалар гына түгел, инде шундый якын дуслар да һәм шулай бер-беребезгә ярдәм итеп, бергә эшләп, дус булып яшибез. Кичәнең сценарий авторы һәм алып баручылар Әбрик Хабриев белән Марсель Махмутов. Концертта халкыбызның бик күп танылган җырчылары Филус Кахиров, Марат Яруллин, Раяз Фасыхов, Сирина Зәйнетдинова һәм Әнвәр Нургалиев катнашты. Мәскәүдән Хаким Динара Рәхимова кайткан. Концертта гына түгел, минем тормышымда да зур роль уйнаган кеше бит инде ул Гүзәлия. Аңа озын гомерле булсын. Аның иҗады беркайчан да саякмасын. Бөтен нәрсә алда булачак, Алла бирсен. Иң мөһиме, Гүзәлиянең үз тамашачысы бар. Халык ярата аны. Без олыларга да күңелгә ятышлы шундый матур җырлар яза.